Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Алданган өлешчеләр проблемасы хәл ителә, яңа объектлар төзелә. Бүген Чаллы мэры журналистлар белән берлектә шәһәрдәге төзелеш эшләре белән танышты. 52-нче комплекста агачларны киссәләр, шәһәрдәшләр зары буенча урынга Мәрьям Файрушина чыкты. Музейда яңа күргәзмә, кулдан ясалган үзенчәлекле курчаклар белән теләге булган һәркем таныша ала. 123 алданган өлешче ниһаять 65-нче микрорайонда фатир ачкычларын кулларына алачак. Узак көткән бу куаныч декабрь ахырына планлаштырылган. Бүген шәһәр мэры проблемалы объектлардагы эш барышы белән танышты. Исегезгә төшерәм, алданган өлешчеләр реестрында 300-дән артык шәһәрдәш исәптә тора. Толырак хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжеты. Сдаем теплотрассу. Тоже надо будет делать как положено, сдавать. И потом уже будем заниматься подачей тепла. 65-тән 03 йортында бүгенгә барлык мөһим проблемаларда хәл ителгән. Гәрчә алар бар иде ди төзүчеләр. Электр чыбыкларын алыштырырга туры килгән. Газ үткәргечне җир астыннан җибәргәннәр. Хәзер бер яклап стенаны җылытырга туры киләчәк. Чөнки эш барышында 2-нче һәм 3-нче блокларны төзүмәү турында карар да кабул ителгән. В связи с тем, что следующего блока не будет, вот сейчас мы его утепляем, торец стены. Тоже долго решение принимали, какое решение. В любом случае, все практические работы в ноябре месяце планируем завершить. В начале декабря будем предъявлять Госстройнадзору по завершению всех видов работ. Узакламый тагын бер проблемалы йорт 65-тә 10 йортында эшләр башланырга тиеш. Алданган өлешчеләр проблемасын хәл итүдә Евростиль оешмасы катнашачак. Алар яңа елдан эшләрне башларга җыеналар. Шәһәр мэры әйтүенчә, бу эшкә тотынган компанияләргә теләктәшлек йөзеннән республикада җир участоклары бүлү схемасы эшләнгән. В данном случае мы решаем проблему по обманутым дольщикам, выделяя земельные участки из того, что у нас есть. Это федеральные земли, это муниципальные земли и это республиканские земли. Поэтому через указ президента без торгов выделяется тем строительным организациям, которые пошли на определенные издержки, которые пошли навстречу нам. Наил Мәхдиев проблемалы йортлардан тыш төзелеп килүче 63-нче микрорайонда эшләр барышы белән дә танышты. Бирдә 17 йорт булачак, аларның 5-сендә эшләр башланган инде. Ел ахырына 160 гаилә 63-тә 13 йортыннан социаль ипотека программасы буенча төзелгән яңа фатир ачкычларына ия булачак. Благоустройство завершено в полном объеме, ведут сейчас отделочные работы. Жилой дом. Я извиняюсь, сколько квартир? Чтобы знали. 160 квартир. По социальной ипотеке. Да, социальные ипотеки. Мы ее планируем вводом. Планируем вводом в этом году. Инде алданган өлешчеләргә килгәндә шәһәрдә бу проблеманы 2 ел эчендә хәл итәргә планлаштыралар. Бүгенгә исемлектә 300-дән артык гаилә исәпләнә. Лейсан Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Чаллыда көрәш сарайы төзәячәкләр, аның урыны билгеле инде. Ул Шулман проспекты буенча тантаналар сарайы һәм Кызылтау мәдәни үзәгенең яңа бинасы арасында урнашачак. Шәһәр мэры әйтүенчә, объект бизнесмен Алексей Миронов тарафыннан шәһәргә кабат кайтарылган участокка сафка басачак. Шундый урыннарның берсендә 35-нче комплекста эш башланды инде. Кама буенда 220 урынлык балалар бакчасы төзеләчәк. Евростиль компаниясе җитәкчесе сүзләренә караганда, аны киләсе җәйдә куллануга тапшырырга җыеналар. Биредә 6 яслы төркем эшләячәк. Один блок забитый, вот сейчас уже под бетонку принимают. Уже на следующей неделе будем ростверки и монтаж. Абсолютно он из кирпича, облицовывается потом керамогранитом, утепляется фасад. Ну, по аналогии со школой. Чаллы Россиянең иң яхшы юллары рейтингында 2-нче урында, 1-нче урында Төмән шәһәре, Чаллыдан калышып 3-нче урында Мәскәү. Шәһәрдәшләр юллар торышын 3,75 балл белән бәяләгән. Лидер кала өчен бу балл 4,25. Сораштыруда халкы 500 меңнән артык булган 37 шәһәр катнашкан. Исегезгә төшерәм, быел Чаллыда җиңүнең 40 еллыгы һәм Хади Такташ урамнары капиталь төзекләндерелде. Раскольников Татарстан машина төзүчеләр урамнарында ремонтланды. Киләсе елда юлларны тәртипкә китерү өчен имин һәм сыйфатлы юллар программасы буенча Чаллыга 1 миллиард 300 миллион сум акча бүленә. Планда Чаллы проспектын, Муса Җәлил урамын һәм Тынычлык проспектын төзекләндерү. 52-нче комплекста бер сәбәпсез агачларны кисәләр. Безне редакциянең кайнар элемтә телефонына шундый зар белән шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Монда очракның беренче тапкыр гына күзәтелүе түгел ди, ул урынга хәбәрчебез Мәрьям Файрушина чыкты.
52-нче комплекста без килгәндә чыннан да агачларны кисәләр иде. Эш балалар бакчасы территориясендә булып чыкты. Бакча янындагы йортларда яшәүчеләрне мондый хәл канәгатьләндерми. Агачлар бер кешегә дә комачауламый. Нигә аларны кисәргә дигән фикердә шәһәрдәшләр. У меня жена заходит в комнату, плачет. Я говорю, что случилось? Смотри, как деревья какие валят. Со скворечниками. Они не падают, не ломаются, ничего не ломается. Никакие старые деревьев нет здесь. Балалар бакчасы хезмәткәрләре әйтүенчә, картайган агачларны кисү эше алып барыла. Арада ширекләре дә юк түгел. Бу иминлекне дә тәкъмин итү дигән сүз диялар. Это делается не просто так, с разрешением исполнительного комитета. Мы пишем заявку, приходит эксперт, и эксперт уже каждое дерево смотрит и дает нам вот такое разрешение. На основании этого разрешения мы уже вот эту работу проводим. Агачларны кисәргә бу юлда рөхсәт алынган, барлыгы 11 агач, алар арасында кайын, груша, шымырт һәм өрәңге. Кайберләре чирек, кайберләре җиргә таба елеп үсә. Сынып китеп балаларга зыян салырга да мөмкиннәр. Агачларны кисү өчен административ техник инспекциясеннан рөхсәт алу кирәк. Тиешле документларсыз эш итүчеләргә административ һәм җинаять җаваплылыгы каралган. Мәргән Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр сезнең идә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 17 ноябрьдә бөтен дөньяда җитлекми туган балалар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Кама балалар медицина үзәге табиблары кечкенә пациентлары белән бүген үк очрашты. Алар сәүдә үзәкләренең берсендә нәниләр өчен бәйрәм оештырды. Бөтен дөнья сәламәтлек оешмасы мәгълүматларына караганда, ел саен җирдә 15 миллионга якын бәби җитлекми туа. Бу исемлектә йөклелекнең 37-нче атнасына кадәр дөньяга килгән сабыйлар. Такие дети бывают полноценно здоровыми и не бывает каких-то проблем. Чтобы другие стремились и изначально знали то, что если ребенок родился недоношенным, это не приговор. Надо с этим бороться, стремиться, а мы в этом будем помогать. Табиблар сүзләренә караганда, Чаллыда ел саен 500-дән артык бала җитлекми туа. Аларның 50-гә якынының авырлыгы 1 килограммга җитмәгән була. Кама балалар медицина үзәгендә аларны үстерү өчен барлык шартларда бар ди белгечләр. Пенсия яшенә якынлашкан кешеләрне эш белән тәэмин итү өчен Татарстанда 66 консультация пункты ачылган. Эш эзләүчеләргә мәшгульлек үзәкләрендә дәүләт хезмәтләренең барлык төрләре күрсәтелә. Яңа һөнәрләргә укыту да каралган. Һәрбер мәшгульлек хезмәтендә пенсия алды яшендәге кешеләр белән эшли торган аерым белгечләр бар. Алар булачак пенсионерларны укыту һәм яңа белгечлекләр үзләштерүдә ярдәм күрсәтә. Дәүләт хезмәт инспекциясендә дә мондый белгечләр эшли. Эш бирүчеләр лаеклы ялга чыгару вакыты якынлашкан кешеләрнең хезмәткә булган хукукларын бозган очракта белгечләр дәүләт хезмәт инспекциясенә яки судка мөрәҗәгать итәргә кирәклеген искәртә. Әбиләребез курчаклары шәһәр тарихы музеенда нәкъ шул исемдәге яңа күргәзмә ачылды. Анда 500-дән артык кулдан ясалган курчак тәкъдим ителә. Исегезгә төшерәм, музей октябрь аенда бәйге игълан иткән иде. Аның шарты төрле материаллар кулланып милли яисә берәр үзенчәлекле киемдә курчак ясарга. Ярыш зур күргәзмә белән тәмамланды. Җиңүчеләрне дипломнар белән бүләкләделәр. Шунысын да исегезгә төшерәм, курчаклар күргәзмәсенә керү бушлай, ул 23 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Без инде хәтта күз алдына да китерә алмаган идек. Шул кадәрле халыкта кызыксыну булыр бу конкурска дип. Чөнки яңа заман технологиялары вакытында балалар белән әти-әниләр һәм әлбәттә педагоглар менә утырып шушындый курчаклар ясау бу әлбәттә без әйтәбез зур җиңү безнең өчен. Чөнки нәтиҗәдә нинди зур күргәзмә килеп чыкты. Бу сезгә ишкәдә соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошные норки, мутон от 15 тысяч рублей, каракуль. Новое поступление дубленок. Приходите. Большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 13 по 18 ноября. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ДК КамАЗ. Спешите! Только 4 дня с 15 по 18 ноября в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом масло подсолнечное чистополье всего 39,90.
Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35.